Бездән көлгән балалар инде, эй, шәһәрдә квартира алдыгыз да, авылга кайтып киттегез, авылда яшисез дип көлгән балалар. Авылда яшәгәннән көлмиләр, синең теща белән яшәгәннән көләләр. Теща түгел, андый сүз юк. Каян чыккан ди ул теща дигән сүз юк ул татарда, име? Тынычлык кошы максимум. Эй, без Аллага шөкер уртак тел таптык. Безнең минем бит шунысы яхшы, теща белән яшь аермасы зур түгел бит минем. Шулай бер-берсен аңлап матур дип сөйләшеп утыралар, кайвакытта мин кереп тә китәм даже. Әйе, зурлар сөйләшкән нәрсә тыңлап утырган инде. Эй, җәмәгать, аннары соң бер зур плюсы бар. Элек куркытканнар бит әле хатын-кызлар. Китәм, әнигә китәм дип куркытканнар бит элек, шулаймы? Миндә андый проблема юк. Бик китәсе килсә, күрше бүлмәгә керде, чыкты. Безнең авылның э, Садретдин бабайның хатыны Тәгъзим апа куркытмакчы булган Садретдин бабай, э, бабайны. Китәм мин синнән, Садретдин, дигәч, как хош, Тәгъзимә, кеше баласын тыеп булмый инде, дигән җавап ишеткән.